MTV. Барыгызга да кайнар сәлам, дуслар. Минем исемем Назлы Гөлсөнгатова. Бу шоуыбыз тапшыруы. Һәм әлеге минутларда без иң шәп, иң текә бәйрәмдә Татар радиосының 19 яшьлек туган көнендә. Әйдәгез бергәләшеп билгеләп үтик. Киттек. Илназ, без бит бүген туган көндә. Татар радиосына 19 яшь тулды. Үзеңнең 19 яшеңне хәтерлисеңме? Әлбәттә хәтерлим. Искиткеч матур чор. Күпме максатлар куелган, әй бит. Мин 18 яшьтә генә максатлар куя башладым. Шуңа күрә 19 яшь хәтерлим, әле ул максатларның тормышка ашкан чагы гына, аша башлаган чагы. Шуңа күрә 19 яшьлек Татар радиосы, синең әле киләчәгең бик алда. Яңа максатлар, өметләр белән, яхшы ныклы адымнар белән, безнең белән, артистлар белән яшәргә язсын. Менә шулай. Ура! Ура! Исәнмесез. Здрасте. Татар радиосы ул Бу иң иң әйбәт, иң яхшы. Иң яхшы алып баручылар Татар радиосында кемнәр? А, Зиннур, наверное. Там. Зөлфәт Зиннуров. Да. Исәнмесез. Исәнмесез. Татар радиосы ул Татар радиосы. Можно по-русски? Самое крутое радио в Татарстане. Ә хәзер татарча. Иң крутой радио Татарстан. Рәхмәт. Кайсы тапшыруларны яратып тыңлыйсыз? Менә иртә белән алып баралар. Шул кыз. Сез безне тыңлыйсызмыни? Ә яраткан алып баручыларыгыз? Исемен әйтә алмыйм, честно. В этот не могу сказать. Менә без сезнең белән таныштык. Мин Назлыгөл булам. Ой, шулаймыни? Ә мин Гөлназ. Очень приятно. Взаим. Бәйрәм белән. Сезне дә рәхмәт. Коллегам Фәннур Фатыйхов һәм бүгенге концертның алып баручыларының берсе. Фәннур, әйт әле, радиода эшләүнең иң авыры нәрсәдә? Минем очракта, миңа калса, озын буй, шулай бит. Студиягә сыймыйсыңмы әллә? Юк, инде студиягә сыйганда түгел. Безнең хәзер студия иркен, студия зур. Нәп-нәк мине әле төрттерәләр дә эштә. Фәннур, махсус синең өчен күчендек бугай без яңа бинага диеп. Шуңа күрә инде буй монда иң беренче чираттадыр миңа калса. Ләкин радиога бернинди катышы булмаса да. Ә менә әйт әле, радиода эшләр өчен нинди сыйфатлар кирәк? Әлбәттә, үз-үзеңә ышану, тыңлаучыларның нинди генә төре булмасын, алар белән уртак тел таба белү һәм инде, әлбәттә, хезмәттәшләрне хөрмәт итү, ярату. Бу сыйфатларның кайсысы синдә бар? Берсе дә юк. Әлбәттә, һәрберсеннән әз-әзләп, әз-әзләп. Әйдә, радиода булган берәр кызыклы хәл. Радиода эшләүче һәрбер диджейның тормышында эшләү дәверендә булгандыр мондый хәл миңа калса. Ул да булса микрофон кушып калу. Мин берсендә микрофон кушып калып, таксист белән сөйләшкән идем. Такси килеп җиткән иде инде. Мин инде килеп җиттегезме, хәзер чыгып җитәм дип, туры эфирда таксист белән дә сөйләшкән идем. Һәм инде таксист кына түгел, әле тагын 100 меңләгән кеше ишетте әлеге такси мине көтеп торганын. Дуслар, минем янымда автор башкаручы һәм бу җәйдә әле радио алып баручы да булган Илнат Фәрхуллин. Барыгызга да хәерле кичләр. Мин чиксез шатмын әлеге концертта катнашуыма. Рәхмәт Татар радиосына. Илнат, әйт әле, синең өчен Татар радиосы нәрсә ул? Минем өчен Татар радиосы бүгенге көндә э, теге э, колакка токмач элеп утыра дип әйтмәйм, Назлыгөл, әйме? Э, чын күңелдән әйтәм мин моны һәм дөресен әйтәм. Ул Беренче. Дөрестән дә, чөнки креатив ягыннан буенча да, яшьлек ягыннан Програм буенча да, тапшырулар буенча да миңа Татар радиосы бик ошый һәм минем машинада да, минем телефонда да бары тик Татар радиосы гына. Ә беренче мәртәбә эфирларда әле эшли генә башлаганда, менә нәрсәгә ияләшә алмадың син? Инде рәхәтләнеп, шулай килеп утырадыр инде, сөйләшеп утырадыр алып баручылар белән һәм миңа вакыт җитмидер. Бүгенге көндә дә Татар яшьләре тапшыруында безгә Байбулат белән вакыт җитеп бетми. Әмма дә ләкин кыенлыкларга килгәндә, Дөресрәге, үземне беренче ике тапшыруда кунак буларак хис иттем. Мин теге тим дип түгел, ә кунак буларак инде, Һәм аннан соң әкренләп әкренләп төшердем, белим, мин бит кунак түгел, мин бит алып баручы ролендә. Шуңа күрә әзрәк авырлыклар булды, әмма дә ләкин өченче, дүртенче тапшырудан соң инде кереп киттем. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, мин Илнат белән әле таныш булмаганда, читтән генә аны күзәткәндә, миңа шундый, беләсеңме, теге иләс-миләс кеше сыман тоелган иде. Ә сөйләшә башлагач, син шундый җитди кеше икән бит, Илнар. Карап торышка гына теге э, тулып бетмәгән кешегә ошап торам. Болай эчке яктан инде ике бала атасы. Э, бик җитди кеше дип әйтә алам үземне. Минем белән кыен. Минем белән кыен э, эш темасына, чөнки мин конкрет, конкрет э, төпле сорыйм. Эш ягына килгәндә һәм гаилә темасына килгәндә мин кыендыр минем белән. Илнат, бәйрәмебез белән сине. Бәйрәм белән сезне дә. 19 яшьлек туган көнебез белән. Зур рәхмәт сезне дә, бәйрәмнәрен барыбызны, барыбыз, барлык татар халкын, э, милләттәшләребезне бәйрәм белән. Татар радиосы яшәсен, безне сөендереп торсын. Алдага таба безнең юлыбызда очрады Чәчкә. Һәм әйтергә кирәк, Чәчкә быел бөтен хатын-кызларның ачуын чыгара. Карагыз сез аны, ничек ябыккан, тагын да төз, тагын да сылу гәүдәле. Ничек шулай булдыра алдың? Э, бик зур рәхмәт. Тырышсаң була инде ул. Бераз, бераз гына тырыштым, но әле тырышуларым алда. Э, теге башы бар, азагы булыр дигән кебек. Рәхмәт. Серен чишми, менә шулай теге. Кырыйда гына йөри, ләкин әйтми. Чәчкә, менә э, сиңа берәр шундый сәер тәкъдим ясаганнары булдымы? Ой, хәзер генә хәзер генә исемә төшми. Ну, булгандыр инде. Мин бит инде 15 ел җырлыйм. Ул, ул арада инде булгандыр дип уйлыйм. Төрлесе булган име? Ә, Игътибар итмим күбесенә, теге сәер булганлыктан. Ә берәр кая теге гадәти булмаган җирдә җырлаганың бармы? Кайда? Гадәти булмаган җирдә. Берәр кая мунчада, белмим анда. Вариант буларак кына инде. Верандада берәр кая. Э, трактор арбасында җырлаганым бар. Корпоратив. Юк, чакырганнары дип әйтәм мин. Әйе, аны сәхнә урынына шулай ясаганнар иде арбаны. Э, кешеләрне, тамашачыларны урындыкларга утырттылар. Урамда без инде шулай җырлаган идек. Бу кайда булды бу? Шәп идея. Бу хәзер хәтерләмим. Пенза, по-моему, Пенза өлкәсе. Ну, берничә, бер 5-6 еллар элек точно. Но менә кара, менә мондый гадәти булмаган корпоративлар өчен өстәмә түләү аласыңмы син? Юк инде, андый өстәмә түләүләр юк. Бәйрәм белән, Татар радиосының туган көне белән, әйдә, безнең радиога теләкләрең. Бәйрәм белән, чын күңелдән. Һәр туган көне саен сөенәбез Татар радиосы өчен. Беренчедән, яраткан радиобыз, икенчедән, ул радиодан безнең җырларны җырлаталар. Шуңа күрә озын гомер телибез. Тагын күбрәк тамашачылар телибез. Һәм бары тик креативлык, уңышлар алга таба. Күп итеп, бергә булыйк. Бергә тагын да үсәргә, бергә картаерга да язсын. Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Хәмдүн апа Тимергалиевна нишләп кысып-кысып сораулар бирәсем килә. Хәмдүн апа, менә күпме интервьюгызны тыңлыйм, һаман нәрсәләр үсә бакчагызда диләр. Чәчәкләрегез ни хәлләрдә диләр. Минем башканы сорыйсым килә. Сез гомумән ял итәргә өлгерәсезме ул бакча белән? Эй, үзе ял бит ул. Чәчәкләргә сокланып, үстергән әйбереңә сокланып йөрү, үзе ял бит ул. Ә сез чәчәкләр өчен дә җырлыйсызмы? Андамы? Әйе. Мин э, менә э, үзем дә сизмичә калам, теге эшләгән вакытта әзрәк мыгырдап җырлап алам. Ә болай җырлыйм дип әйтә алмыйм. Ә менә араларында иң яраткан чәчәгегез бармы? Иң яраткан чәчәгем. Китабым Бархатцы. Көзгә хәтле утыра. Алдыгызмы соң әле, алырга өлгердегезме? Эй, әле менә соңгы вакытта вакыт юк. Хәзер концертларга әзерләнәм. Быел инде китабымны чыгарам, Алла бирсә, сентябрьләрдә әзер булырга тиеш. Китапның исеме ничек булачак, Хәмдүнә апа? Хәмдүнә Тимергалиева. Менә кыска гына, оста гына һәм барысы да аңлашыла. Хәмдүнә апа, Татар радиосының туган көне, 19 яшь. Сез безнең иң якын дустыбызның берсе. Сезнең җырларыгызны һәрвакыт яңгыратабыз, үзегезне дә бик яратабыз. Менә э, Татар радиосын тыңлаучыларга нинди теләкләрегез бар? Татар радиосын тыңлаучы тамашачылар безнең бит инде төп тамашачыларыбыз. Барысына да сәламәтлек телим. Ходайдан нәрсә телиләр, Барысы да кабул булсын. Без бу якты дөньяда кунак кына. Шушы әзме, күпме гомерләренең матур итеп яшәп, тәмен белеп, тоеп яшәргә насыйп булсын аларга. Һәрвакыт уңышлар булсын, акча булсын, бай булсыннар. Әйе, анысы да кирәк. Ансыз дөнья сансыз. Гомумән, татар халкына мин йөрәгемдә күпме яхшылык бар, шуны телим. Чөнки мине алар беркайчан да ташламадылар, һәрвакыт үзләренең җырчы гына итеп кабул итмиләр, туган итеп кабул итәләр. Хәмдүнә апа, Татар радиосында иң яраткан алып баручыгыз кем соң? Бөтен сөйләүчеләр дә матур. Үзең дә матур алып барасың. Рәхмәт, Хәмдүнә апа. Анда юк-бар кешеләр эшләми. Сөзеп кенә, ана кире татар радиосын, гомумән, Барс медиада бөтен яшьләрне халыкка популярлаштырып, бик күп җырчыларны, сөйләүчеләрне халыкка танытып, бик зур эш эшләп баралар алар. Ашыгып, ашкынып, оча-оча килеп җитте Ризат белән Зинира. Менә монда карагыз, меңләгән кеше. Шуңа күрә әлеге халык арасыннан керү мөгаен бик авыр булгандыр. Әйдә үзләреннән сорыйк әле. Берсе кара, берсе ак, алар аларга шулай яхшырак диләр. Әйе. Шулай яхшырак. Бәйрәм белән Татарстан, бәйрәм белән Казан. Менә чаптырып килеп җиттек. Алла бирсә, хәзер сәхнәгә чыгабыз. Тамашачыларыбыз сагынганбыз, шундый прям дәрт көч белән. Ух, янып тора. Зинира, Татар радиосына ничә яшь? Күп. Күп. Сезгә уңышлар гына, яңа җырлар, яңа э, хитлар Алла бирсә, без эшләп торырга тырышырбыз. Ә, сездә дә яңалыклар бар дип ишеткән идем. Дөресме соң ул, юкмы соң ул? Нинди яңалык икән? Белмим инде, менә Зинирда яңалык бар дип әйтәләр. Нинди яңалык? Менә икенче клип төшерәбез Алла бирсә, ротацияләргә яңа җырлар эшлибез, яңа программа туплыйбыз, концертларны көтәбез. Назлыгөл шул. Ярар алайса, бәйрәм белән. Исәнмесез. Исәнмесез. Мин Назлы Гөл булам, ә сез? А? Мин Назлы Гөл булам, Илнар. Ә мин Илнар. Ә мин сезне беләм. Ә сез мине беләсезме? Мин дә сезне беләм. Менә таныштык. Менә таныштык. Әйе. Илнар, менә прическаң шәп инде, менә шәп инде прическаң. Әйт әле, ничә сәгать шушы чәчләреңне көдрәтәсең? Мин үземнең күдер, мин үземнеке бит бу. Ярый ялганлама инде, иртәнге биштә торасың да көдрәтәсең. Үземнеке, үземнеке. Юк, ялган дисең. Менә хәзер җуыйк, и ул тураймаячак, үземнеке. Чәчләреңне ничек тәрбиялисең? Менә бүген Сәгать дүрттә җуа башладым чәчне. Ике сәгать җудым. Башта кул белән тарыйсың, шуннан соң җуасың. Э, ниләр теге всякие кремнар, нәрсәләрне сөрткәч кенә. Кондиционер. Менә шулай нормально. Әйе. Шаккаткыч. Ә менә шушы чәчләреңне э, яратмаган вакытың булдымы? Әйтик, турайтасы килгән вакыт. Турайта идем. Менә ике ел гына менә менә бетердем турайтуны. Шуңа вот Чынлап турайта идеңме? гел дә турайта идем. Теге утюжок белән көндә утыра идем шулай. Әйдә үзең турында тагын берәр кызыклы факт. Нинди кызыклы факт әйтим микән? Әле исемә дә төшми. Ә, менә яңа гына Азнакайда булдык, День города. Шунда килеп килгәч, нигә? Азнакайга беренче выступлениедә миңа килеп ябышты бер хатын. Чәчеңә ябыштымы? Чәчкә Чәчкә түгел, мин үземә. Ну, бәлкем, если мин әле э, кырыма китерсәм, конечно, может, чәчкә дә ябышыр иде. Шулай итеп, мин машинага кереп качтым. Ул типкәли башлады машинаны. Син аңа акча тиеш булгансыңдыр. Юк. Юк, мин аны белмим. Ул мине белә. Белмим. Ә бәлкем син аны хәтерләмисең генәдер? Юк, мин аны хәтерләмим, мин аны белмим. Кем икәнен. Мин Азнакайда бер кеше дә юк. И нәрсә булып бетте инде бу тарих? Нәрсә булып бетте инде? Шунда ни? Килеп, Син киттең, ул калды һәм хәзер ул килеп җитәчәк. Качтым. Машинага кереп качтым. Шуннан соң инде ниләр, полицейскийлар килеп, аны алып киттеләр. Менә шундый кызык бер нәрсә булды. Илнар, сакла. Еще кич көне главный сәхнәдә инде җырлаганда мин карыйм, ике азаккы җырны җырлап беткәндә бу хатын нидән теге решеткадан, в общем, монда миңа минем кырыма килергә опять лезет инде. Все. Илнар, сакла үзеңне, сакла чәчләреңне. Исән сау бул. Рәхмәт. Дуслар, туган көн дәвам итә. Биибез, җырлыйбыз һәм карагыз, күпме кеше килде. Гаять кеше күп һәм берсендә кайтасы, таралышасы килми. Без алга таба күңел ачабыз. Дуслар, Татар радиосының туган көне ачык һавадагы концерт алга таба дәвам итә. Зәринә Асылкаева да биредә чыгыш ясый. Зәринә, сиңа сорау бар әле. Ә, Татар радиосына ничә яшь тулды? 19 яшь тулды. Әм, безнең радионы нинди ешлыкта тыңлыйлар? 100 һәм 5 FM. Безнең белән булыгыз. Әйе, дуслар, безнең белән бергә булыгыз. Иркә, без бүген Татар радиосының туган көненә җыелдык һәм сине радио белән иң җылы мөнәсәбәтләр бәйли, чөнки син үзең дә бит бер ел дәвамында Хәерле иртә Австралия тапшыруында алып баручы булдың. Менә бу вакытларны искә аласыңмы? Мин бер генә ел түгел, ике сезон алып бардым бу тапшыруны. Син әз генә ялгышкансың, Назлыгөл, гафу. Ну, ничего страшного, синең болай да эшең күп. Анда да өлгерәсең, монда да өлгерәсең, молодец. Нәрсә әйтәсем килә? Сагынам, сагынам коллективны, сагынам, сагынам андагы атмосфераны. Дөрестән дә андагы коллектив, андагы безнең бергә эшләүче менә диджейлар, сез һәм операторлар, башкалар, башкалар барысы белән дә матур, дус мөнәсәбәттә эшләдек. Әйбәт булган ие. Хәзер гастрольләр күбәйгәч инде бик килә алмыйм. Тик әгәр дә гастрольләрем әзәя кала икән, иң беренче булып Татар радиосына Хәерле та Австралия тапшыруын алып барырга барачакмын. Миңа калса, син күп кенә әйберләр турында сөйли алыр идең, төрле темалар турында. Ә мәсәлән, үзеңә бер авторлык проекты бирсәләр, Хәерле иртә Австралия түгел, менә нәрсә турында сөйләр идең? Озак еллар бер теманы изучать итәм дип әйтим әле, име. Тик аның турында мин монда сөйлисем килми. Әгәр дә минем шундый, шундый шанс була икән, шундый тәкъдим миңа ясыйлар икән, Минем әйтергә дөрестән дә сүзем бар. Бу, әлбәттә, ниндидер гаугалар турында түгел, бу психология белән связанный әйберләр турында. Ә, Шушы бәйрәм көне белән сине дә чын күңелдән котлыйм. Һәм безнең тыңлаучыларыбызга бәлкем шулай ук теләкләрең бардыр. Бу менә татар радиосында эшләүче диджейларның гына бәйрәме түгел, бу гомумән безнең э, безнең дә бәйрәм, тамашачыларның да, тыңлаучыларның да бәйрәме. Э, Минем э, бик зур рәхмәт әйтәсем килә, әлбәттә, беренче тамашачыларга, тыңлаучыларга. Алар татар радиосының тыңлаучылары, алар безнең затлы, алар безнең үзенчәлекле дип әйтсәм дә була. Мин карап теге торам, комментарийлардан да укып торам. Шуңа күрә мин безнең белән аерылмасыннар ия, татар радиосын тыңласыннар ия. Без дөрестән дә без дип әйтим, шул компаниядә эшләгәч, киләчәк зур булырга тиеш һәм без беренче булдык һәм без беренче булачакбыз. Алла бирсә, мәңге яшәргә язсын. Амин. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Элвин Грей бандасы. Карагыз, кемнәр генә юк монда. Нинди генә чәчле кызлар юк монда дип әйтмәкче идем, бер кыз яңа гына шылт кереп киткән икән. Җәмәгать, карагыз, кемне тоттым мин. Беләсезме, узып бара идем. Әйтәм, хәзер үк тотып алмасаң, хәзер үк кочып алмасаң, китәчәк тә барачак. Бик шатмын, бик шатмын. Сезне күрүгә. Аллага шөкер, күрештек. ТМТ без бергә. Татар радиосы да без бергә. Татар радиосы да бергә. Шәкәндә бүген чын күңелдән котлап киткем килә барлык Татарстан халкын. Аларга теләп китем килә. Менә гел дә бердәмлектә ул көч бит инде. Шулай гел дә бергә бәйрәм итәргә язсын, гел дә бергә яшәргә язсын. Татарстан, сез молодцы. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, Радик. Кара, синең бит яңа балаң туган икән. Бала? Әйе, тагын бер балаң туган. Кайчан? Ну, сүз әлбәттә синең җырың турында бара, сүз җыр турында бара. Һәм мине кызыксындырган сорау, менә көз аенда синнән тагын яңа дуэтлар көтеләме? Әлбәттә, әлбәттә көтелә. Һәм инде Алла бирсә, сентябрь аенда мин үземнең өр яңа альбомымды, альбомны чыгарам. Уны инде ул альбомдагы җырларны әле беркем дә ишетмәде. Шуның өчен сентябрьдә бик күп яңа-яңа җырлар булачак. Шәп яңалык. Альбомда күп балалар булачак. Берәү генә түгел, икәү түгел. Җиде җыр булачак алай булса. Радик, менә синең белән бөтен җырчылар да дуэт җырларга хыяллана. Ә менә синең үзеңә баш тартканнары бармы? Әйтик, әйдә дуэт җырлыйбыз дип әйтәсең, ә сиңа юк диләр. Аллага шөкер, юк. Синең интервьюларыңны менә мин күзәтеп барам, менә шушы җырлар, дуэтлар турында сөйләшәсез һәм иң популяр сорау ул кайчан өйләнәсең? Бирмим мин бу сорауны, мин башка төрлерәк бирәсем килә. Синең туең нинди булачак? Туй, о, туй. Ничә, ничә мең кеше киләчәк анда? Ну, туйда инде якын кешеләр генә була. Якын кешеләр генә, якын коллегалар, дуслар, туганнар. Ну, ну, аның турында һәрбер егет, һәрбер кыз хыялланырга тиеш. Һәм инде минем дә уемда шундый пландар бар. Берәй кайчан, ну, кайчан булыр икәнен әле әйтә алмыйм. Без синнән көтәбез туй, көтәбез яңа җырлар. Рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт MTV, рәхмәт Татар радиосы. Татар радиосы, яхшы кәеф бездән башлана. Ой, как красиво! еллык тарих, дуслар. Татар радиосы, яхшы кәеф бездән башлана. Безне тыңлагыз, бергә булыйк, бердәм булыйк. Мин Назлыгөл Сөнгатова, шушы урында Татар радиосы концертыннан репортаж тәмам. Алдагы очрашуларга кадәр яратабыз сезне!